Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Балтач районы Бербаш авылында 17-нче Россия күләм мөселман балалар сабантуе узды. Милли тәрбияви бәйрәмнән Мөршидә Җихан репортажы. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Бербаш авылындагы сабантуе әнә шулай башлана. Әлеге чара тулысынча күңел кушканга, үсеп килүче киләчәк буынны кайгыртуга, үз өлешен кертергә теләүчеләр нияте һәм матди ярдәме белән оештырыла. Bir tarıdan butqa pişmey, menda hakimiyette big zor terag indi bizge, mena avul savitide, mektepte, diniye nezaretide, mena bütün pişe birge bulganda, mena big joyli indi rahat Allah'a şükür. Балалар бәйрәме Коръән һәм дуалар уку, мөнәҗәт әйтү, җыр-шигырьләр белән үрелеп бара. Әмма иң әүвәл авыл тормышында кайнап яшәүче шулай ук күп балалы гаиләләр мәйдан уртасында хөрмәтләнә. Мөселман балалар сабантуена Татарстан районнарынан тыш, башка өлкәләрдән һәм заңдаш республикалардан да гаиләләр килә. Biz Celil abini küpten biliriz. Biz hanım beyan biz dostlar. Olda bizde bir kat bulgana var konaklarda. Anın işi o köngülden işli. Kalsın ettirip mine biz Ulyan'dan bir mında geldik. Балалар мөселман сабантуен әдәп әхлак тәрбиясенең тәҗрибә мәйданы буларак кабул итеп, киләчәктә аның тәэсирендә мәктәпләрдә дәреслекләр әзерләү белән шөгыльләнүчеләргә тап булдык. Чаллыдан Гыйльмановлар гаиләсе фәнни хезмәтнең бер өлешен әзерләгән. Muhammed Nikeşim bilen birge biz doktorskini yazabız. İyi mi? Kuruyabız ne bunun neticesi mi? Nişik para iken bu işine kim böyle 17. yıl Bismillah bilen başladılar, dua bilen başladılar. Biz üzbizde küpten İslam'da. Şuna göre bik yakın bizge bu. Мәйдан уртасында әти әнисенә булган хөрмәтне күреп үскән бала әлбәттә инде алардан үрнәк ала. Бәйрәм бик күркәм, бик матур. Рәхмәт оештыручыларга. Гаиләм белән килдем, ирем белән, тормыш иптәшем белән, балалар белән. Миңа конгресс медаль тапшырдылар инде. Һәм гомергә барырга сертификат бирделәр. Халыкка хезмәт иткәнебез өчен инде. Чарага җыелган халык илә намазын күркәм гадәт буенча мәйдан уртасында укыды. Бербаштагы бәйрәмнең Россиядә гаилә елы һәм Татарстан мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан игълан ителгән гаилә һәм хәләл яшәү рәвеше елында узуы да аерым бер мәгънәгә ия дип белдерде Татарстан мөфтие исеменнән котлап чыгыш ясаган Рауил хәзрәт Зөфәров. Elhamdülillah, Allah'a şükür şulay dinimizge, imanımızga beyler rəvişdə körkəm ettirib, üzebizcə şulay bağlar bilə, ailələr bilə, yakınlar bilə şadlanışıb, suyunuşub, milli şulay beyramımızı ötkərib bir zor нәрсә. Allah Rabbimiz razı olsun uyuşturuculardan. Allah da razı olsun kilgən qonaqlarımızdan rahmetindən qaldırmasın. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Балалар махсус ирәнеп Коръән аятләре укырга чират торган мөселманча сабантуе бу. Мин гаилә белән мөселман сабантуена килдем. Без төрле уеннарда катнаштык. Миңа сабантуй бик ошады. Кул аузу би раббин нас, маликин нас, илаһин нас, мин шаррил васвасил ханнас. Әлләби васвасу фи судурин нас, минал җиннати ван нас. Миңа монда бик ошады. Биредә ялгыз буталып йөрүчеләр юк диярлек. Барысы да туган тумача белән, хәтта 3 буын гаилә белән килүчеләр дә бар. Балтач җирлегендә яшәп беренче тапкыр мөселман сабантуена килдек. Безгә бәйрәм бик ошый, бик күркәм, гөрләп бара. Рәхмәт бик зур оештыручыларга, шулай гореф-гадәтләрне саклап калып, балаларга милли дини тәрбия биргәннәре өчен. Бик кирәкле бәйрәм дип саныйм. Бик горурланам шундый безнең районда шундый бәйрәм булганына. Барсына да бик зур рәхмәт. Үзебездә әле ничә ел торып беренче тапкыр килүебез, бик шат. Мөгаен беренчесе соңгысы булмас. Бер килгәннән соң кабат күрәсе килә. Карелидән килгән аш-су усталары да кунакларны капка төбеннән үк сыйлый башлый. Мич янында кайнашкан Марат Нигъмәтҗановның кулы кулга йокмый. Аңа Шаһидә белән Линия дә булыша. Кыймакларыбызны яратып алалар.
бик тәмле дип ашыйлар. Сезне дә авыз итәргә чакырабыз. Рәхмәт Инде итегез. коп карыйм әле менә тәмле микән. Менә шулай инде бәхетле булса авызың икәүләк тәле монда. Бик тәмле. Менә берсен операторга бирим әле. Ал Илдар, син дә аша. Мәйдан уртасы гыш килә. Бер якта балалар тизлеккә чабып җитезлектә сыналса, икенче якта җепкә бәйләнгән бүләкләр дә кими. Кыскасы, Сабан туе мәйданының хуҗалары балалар. Шунысы белән дә бик кадерле әлеге Сабан туе дип белдерде кунак булып кайткан дәүләт вәкилләре. Бу бит безнең менә әйдәгез телне саклыйк, әйдәгез динне саклыйк, әйдәгез булай ишлек, тегеләй ишлек дип кенә лозунг белән йөрүчеләргә бер мисал. Үзеңнең мисалыңда күрсәтә белү дигән. Менә без аны яңадан бер тапкыр күрдек. Бәйрәм белән котлыйсы килә. Менә күңелдә бер шатлык, күңелдә бер үзебезнең милләтебезгә булган хөрмәт, аңа булган ихтирам һәм горурлык хисе тагын бер тапкыр хисләнеп артып китте. Горурланырлык бәйрәм, әле аның табигать кочагына урнашкан урыны да бик күркәм. Шәһәр балалары өчен әнә шушы каз үрдәкләрне күрүдә, Сабан туе мәйданы тирәсендәге чишмәләр, аккышлар өчен ясалган күллекләр үзе бер мөгъҗиза. Миңа бик ошый монда. Күп уеннар, намаз укыдык. Мин әйтер идем, Сабан туй менә шушы хәләллеге белән, балалар белән бәйләнгән. Менә монда төрле яклардан балалар килеп, үзара аралашалар, чөнки алар гомер буе озата бара менә шушы хисләр һәм аралашулар. Бигрәк тә җәмәгать белән берлектә намаз уку һәм шушы намазлар бәрәкәтендә дә Аллаһ Тәгалә тынычлыклар насыйп итсен, хәерле гомерләр бирсен. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев башлангычында оештырылган балалар Сабан туе киләсе елда яңа статус алуы да ихтимал. Киләсе елга республика күләм бәйрәмнәр исемлегенә керә икән сезнең Сабан туй дип. Бәлки инде оештыру мәсьәләсе тагы да җиңеләеп китәрме, урайып китәрме, теге шундый игътибар иткәч бик канәгать инде һәм бик шат. Менә без бүген рәисебез, вакытта президент дип йөртәдек, Рөстәм Нургалиевич 16 елында килеп, безнең шушы бәйрәмебезгә бик зур бәя биреп китте. Һәр Сабан туеның бизәге әлбәттә милли көрәш. Елдагыча 5 авырлык категориясендә балалар һәм яшүсмерләр бил алышты. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Балтач районыннан.